Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты студияда мен Румил Карамиев ектебарғызға бүгінгі программаның төп темалары. Сүйінбеке һәм автозавод проспектлары кеселішінде трамвай білен йөк машинасы бәрілішті. Вақиға орнында Гүзел Шихапова болып қайтты. Сыйыр яки кәже асыраған үшін мәдди ярдәм сөт җитештерүне арттыру мақсатынан республика субсидия түләячәк. 27-20 йортында яшәүчеләр акчаларыбыз бушка сарыф ителә дип борчыла. Аларның ишек алды утлары төнлегенә түгел, көндез дә яна. 27-нче комплекста ишек алды бәйрәме үтте. Биредә яшәүчеләр үзләрен борчыган сорауларны турыдан-туры шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенә бирде. Тиздән Шоллыга 85 ел тула. Бәйрәм уңаеннан шәһәрдәшләрне нинди чаралар көтә, Айгөл Юнусова ачыклады. Автозавод Сүйінбеке проспектлары кеселешендә трамвай белән йөк машинасы бәрелеште. Шул сәбәпле кемнәдер барасы җирләренә дә соңга калды. Транспорт чараларына зыян килсә дә җәрәхәтләнүчеләр булмады. Шулай да дистәләгән трамвай маршрутларына вакытында килеп җитә алмады. Вакыйга урында безнең хәбәрчебез дә булды. Трамвай белән бәрелешкән йөк машинасы Россия почтасыныкы. Аның шоферы шок хәлендә. Машинасы рельсларга ауган. Мен юл аша чыкканда светофорның яшел уты яна иде ди. Зеленый был. Хәзер гаеп кемдә икәнлеге ачыклана. Әлеге авария нәтиҗәсендә шәһәрдәшләргә уңайсызлыклар кичерергә туры килде. Төш вакытында автозавод проспектында машиналарга йөрү кыенлашты. Трамвай рельсларына ауган йөк машинасы аркасында дистәләгән трамвай туктап торырга мәҗбүр булды. Аны юлдан алган арада 1 сәгатьлек вакыт узды. Пассажирларны Быз сарайы тукталышында ук төшереп калдырдылар. Ехали до Татарстана. Татарстанга кадәр бара идек. Хәзер Быз сараеннан җәяү барырга туры килә. Бер әбинең ачуы чыкты инде, аңа акчасын кире кайтардылар. Электротранспорт хезмәткәрләре трамвайлар катнашында юл хәрәкәтләре гадәттә яңа линияларда була ди, айрыша халыклар дуслыгы проспектында. Жители те, которые в тех... Шул районда яшәүче шәһәрдәшләребез трамвай линияларына ияләшеп бетмәгән әле. Башка шоферларда онытып җибәрә. Без машина йөртүчеләргә аңлатырга тырышабыз. Юхиди инспекторлар да ярдәм итә. Әмма кешенең психологиясын үзгәртеп булмый. Әлеге китерелгән матди зыян исәпләнә. Йөк машинасы шоферы гаепле дип табыла икән, сумманы ул түләргә тиеш була. Өстәвенә трамвайлар эшләмичә туктап торган вакыт эчендә аңа җавап тотырга туры киләчәк. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачаев, Шолы ТВ, яңалыклар. Бүген төнлә кеше судналары буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре Камадан 19 яшьлек егетнең мәетен тартып чыгарды. Әлеге хәл ГЭС плотинасында була. Егет кызы белән спиртлы эчемлек кулланганнан соң су кермәкче булалар. Беренче булып суга егет кирип китә, кире чыга алмый. Коткаручылар әйтүенчә, судагы барлык һәлакәтләрдән нәкъ менә алкоголь кулланудан килеп чыга. По рассказу очевидца, то есть с кем он был с девушкой. Шахитлар әйтүенчә, ул 15-20 метр суга керә, кисек тончыга бата башлый. Кыз коткармакчы була, әмма курка, судан чыгып коткаручыларны чакырта. Сыйыр һәм кәҗә асраучыларга дәүләт бюджетыннан финанс ярдәме бүленде. Шәхси хуҗалыкларда һәр сом сыйыр өчен 3000, кәҗә өчен 1000 сум акча бирәчәкләр. Бу республикада сөт җитештерүне арттыру өчен эшләнелә. Тукай районында савым сыйыр һәм кәҗә асраучыларның исемлеген төзи башладылар. Бәгежә апа гомере буе авылда яшәгән, ишек алдында һәр вакыт сыйыр бар иде ди. Бүген аларның йортларында бер сөтле бике, сөткә дә каймакка да тилмермибез, артык калганын тапшырабыз ди ул. Ай саен сөт тапшырып, гаилә бюджетына 5-6 мең сум акча керә. Авыл җирендә мөмкинлеге булган кешегә сыйыр бик кирәк. Ну хәзер инде олгайган кешеләр сыйыр бик асрый алмыйлар. Кимүгә таба бара. Инде сыйыр асраган кеше билгеле, минем әле хәзергә Аллага шөкер. Идә балаларым бар. Олар булгач инде асрыйлар. Әзмәс, олы булсам да мин дә аларга булышам. Шулай булгач инде Аллага шөкер бүгенге көндә сыйыр асрап, sütten faydalanabыз. Республикада соңгы елларда сыйыр тотучылар саны кимесе дә Иске Абдулда кискен үзгәрешләр юк. 300 хуҗалыкка 200 савым сыйыр. Кайберләр 7 шәр сыйыр асрый. Җәй айларында көн саен 15-16 литр сөт тапшыралар. Литрын 14 сумга саткан очракта көн саен 250 сум керем. Узган елда 515 мең килограмм сөт сатылды. Авыл җирлегендә 2 эшмәкәр эшли, бүгенге көндә онсы да халык өчен зур файда.
Шушыннан ки якынча исәпләгәндә 7 миллионнан артык авыл халкына керем кертелде. Инде бу бер сыерга исәпләгәндә 26 мең сум акча дип исәпләдем мин моны. Авылда мал санын киметмәс өчен Сәйдәш хуҗалыгы үз хезмәткәрләренә пай җирләр өчен печән, икмәк белән булыша ди Искабдул халкы. Ә менә дәүләт биргән акча күп булмаса да сыер асраганда ярап куя диләр. Мондый ярдәм хуҗалыкларга тапшырылучы сөт бәясен арттырмас өчен дә кирәк. Димәк, кибет киштәләрендә дә сөт бәясе үзгәрешсез калачак. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Шалатова, яңалыклар. Төнле генә түгел, көндез дә яна 27-20 йортында яшәүчеләр ишек алларындагы ятырткычларның көн дәвамында янып тору хакында безнең кайнар элемтәгә хәбәр итте. Челнестрой ремонт идарә итү оешмасында безгә баганалардагы ут сүне яну вакыты автомат режимда эшли, һәрбер техникада кайчак төзексезлекләр була дип аңлаттылар. Тиз арада көйләргә сүз бирделәр. Шәһәрдәшләр ут бушка янып торган өчен үзләренә түләргә туры килмәсме дип борчыла. Почему говорят, здесь все аллеи туда? Ни өчен аллея буйлап ут янып тора? Электр энергиясына саксыз караш. Төш вакыты бит инде. Бу ут өчен без түлибез микән? Бу мәхәлләдә яшәүчеләрнең барысы да канәгатьсезлек белдерә. Әмма Горсвет оешмасында шәһәрдәшләрне тынычландырырга ашыктылар. Яктылык өчен шәһәр бюджетыннан акча бүленә дип аңлатты белгечләр. Тышкы яктылык өчен шәһәр халкы түләми. Электр энергиясе белән тәэмин итү хакында Энергосбыт белән шәһәр башкарма комитеты арасында килешү төзелгән. Бүген Чаллының 2-нче балалар шифаханәсендә янгын чыкты. Бәхеткә бу коткаручыларның легендасы гына иде. Алар биредә өйрәнүләр үткәрде. Шифаханәгә килүчеләр бу хакта алдан хәбәр итмәделәр. Өйрәнүләр уңышлы үттеме, юкмы? Урында безнең хәбәрчебез дә эшләде. Янгын турында хәбәрне ишетүгә хезмәткәрләр дә бирегә килүче пациентлар да югалып калмады. Марле битлекләр киеп, алар аскы катка ишек янына төшәргә ашыкты. Легенда буенча 2нче каттагы процедуралар кабинетында ут чыга. Коткаручылар монда өйрәнүләрне ел дәвамында үткәрә. График исә алдан төзелә. Согласно этого графика, у нас... Бу график нигезендә өйрәнүләр төрле объектларда үткәрелә. Шәхси состав производства биналарында да, социаль объектларда да эшли белергә тиеш. Монда өйрәнүләр вакытында шифаханәдә эшләүчеләргә дә җаваплылык йөкләнә. Алар тиз арада кешеләрне эвакуациялый, коткаручылар килеп җиткәнче янгын җиңсәсен тартып су бирүне килергә дә өлгерә. Так как у нас детская поликлиника, Безгә бер сменага 600 ләп кешене кабул итәргә туры килә. Балалар белән бергә ата-ана, кайвакыт әби-бабайлар да килә. Эвакуация кыйнлаша. Шуңа күрә безгә монда өйрәнүләр вакытында бик җитди таләпләр куела. Әмма без моңа әзер. Апрельдә генә дә үзебез өйрәнүләр үткәргән идек. Ата-аналарда эвакуация вакытында үзеңне ничек тотарга кирәклеге турындагы фикерләре белән уртаклашты. сирена кычкыра башлады һәм әйтә башладылар, чыгырга балам курыкты, сискәнеп китте һәм үзе йөгерә башлады ишек янына. Менә кулма күтәреп, ипләп кенә чыктык инде. Мондай ситуацияларда йөгергә кирәк, урамга тизрәк инде паниковать итмәскә, теге кабаланмаска, тизсез чыгарга урамга. Быел Адмирал сәүдә үзәгендә булган фаҗигадан соң кеше күп җыела торган урыннарда тикшерүләр тагы да артты. Ул чакта янгында 17 кеше һәлак булды. Шалда хәзер янгынга каршы кагыйдәләр үтәлмәгән берничә сәүдә үзәге ябылды. Бүгенгедәй өйрәнүләр алга таба да дәвам итәчәк. Чиратта Алан сәүдә үзәге. Лесенханова, Ксения Антонова, Шалатова, яңалыклар. Алда безне гадәттәгечә кыска гына реклама чыгарылышы көтә. Ул һәм гадәттәгечә ул бик тиз үтәчәк, бездән аерылмагыз. 27-нче комплекста ишек алды бәйрәме үтте. Биредә яшәүчеләр үзләрен борчыган сорауларны турыдан-туры шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенә бирде. Тиздән Чаллыга 85 ел тула. Бәйрәм уңаеннан шәһәрдәшләрне нинди чаралар көтә, Айгөл Юнусова ачыклады. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Һәр
Уктучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Сез Шолы ТВ каналын карыйсыз, ә без дәвам итәбез. Бүген юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары Боровинка бакчачылык ширкәте янында исерек машина йөртүчене тоткарлады. Иратны медицина тикшерү үтәргә машинасын штрафстоянкага озаттылар. Шолоның юл иминлеге инспекциясыннан алынган мәгълүматларга караганда, июльдә генә дә эчкән хәлдә руль артында утырган 119 йөртүче тоткарланды. 13 кешегә карата җинаять эше кузгатылды. Исегезгә төшерәм, 1 июльдән юл хәрәкәте кагыйдәләренә үзгәрешләр кертелде. Аның нигезендә инспекторлар машина йөртүчене салмыш хәлдә икенче тапкыр тоткарласа, аңа иректән мәхрүм ителү янай. Баланы ялгызы машинада калдырсаң, 100 000 сум штраф яки 1 елга йөртү таныклыгыннан колак кагарга мөмкинсең. Россия Дәүләт Думасы депутатлары шундый тәкъдим белән чыкты. Закон проектында аңлатылганча, машинада ялгызы калган балага кислород җитмәскә яисә, ул салонда су булмаудан тилмерергә мөмкин. Ата-аналар 14 яшькә кадәрге балаларны машинада караучысыз калдырырга тиеш түгел дип саный белгечләр. Бу уңайдан шәһәрдәшләр фикерендә тыңладык. Кирәк түгел калдырырга озакка. Тем более озакка. Вдруг скоростька салалар, кабызалар, китәләр. Шук хәзер балалар. Жестокий, конечно, закон. Но в принципе правильно. Был закон, она друзья садовар, потому что это действительно это правильно я сказал, потому что койсалар действительно калдыралар балаларны, это неправильно. Балаларны обязательно машинадан алырга кирәк. Машинада бала калырга тиеш түгел. Побольше штраф надо давать. Тюрьму сажать надо за такие. Шәһәрдә халык белән очрашулар бала, бу юлы ишек алды бәйрәме 20-нче комплекста яшәүчеләр өчен үткәрелде. Мәйданда алма төшәр урында юк иде, җыр, биюле, тамаша, балалар өчен төрле уеннар, бирдә шәһәрдәшләр борчыган сорауларын да җиткерә алды. Очрашуга шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе дә килде. Урында безнең яңалыклар иҗат төркеме эшләде. Сәнгать эшлекләре, биючеләр, сүз осталары. 27-дә 25 йорты мәйданы 3 сәгать буе җыр моңнан аерылмады. Ишегалды бәйрәмен оештыруда президент белән бергә иҗтимагый оешмасы катнашты. Данное мероприятие должно проходить еженедельно. Әлеге чара атна саен үтәргә тиеш. Һәр комплекста бер тапкыр булса да. Чөнки ул халыкны берләштерә, уртак фикергә килергә тәрә. Халык бергә җыелгач, аларның район комплекс өчен эшләгән эшләре һәрвакыт уңа. Ишегалды бәйрәмнәре һәр комплекста оештырыла. Халык күңелен күтәрү, аларны берләштерүдән тыш, ул проблемаларны хәл итүне дә күздә тота. Бу көнне теләгән һәр кем шәһәр җитәкчеләренә борчыган сорауларын җиткерә ала. Бу очрашуга Наил Мәхтиев тә килде. Берәүләрне юл, талон мәсьәләләре кызыксындырса, икенчеләре шәхси сораулары белән мөрәҗәгать итте. Слушаем, слышим и стараемся людей понять. Тыңлыйбыз, ишетәбез һәм халыкны аңларга тырышабыз. Без бер кемнән дә качмыйбыз. Без ачык. Әлбәттә, бу вакытны ала, әмма без кичке 6-дан соң тәнкыйть мул, рәхмәт сүзләреме һәр кемне тыңларга әзер. Халык мондай очрашуларны хуплап алды. Почаще бы такие мероприятия. Ешрак үткәрсеннәр иде. Балалар уйный, өлкәннәр рәхәтләнеп ял итә. И желательно, чтобы каждый год этот праздник был. Ел сайын үткәрсеннәр иде. Күбесе фатирларында бикләнеп ята. Ә монда чыккач, аралашасың, күршеләреңне күрәсең. Ишегалды бәйрәмнәре дәвам итә. Шәһәр җитәкчелеге халыкны актив булырга чакыра. Лилия Хәбибҗанова, Айрат Закиров, Шолы ТВ, яңалыклар.
Әни керек 2 ай давамында біз телевизор караучыларына балалар йортында тәрбияләнүче әни шәкердәшләребез белән таныштырдык. Алар кичкенәдән тормыш сынауларын татарга өлгергән. Алдагы сюжетыбызда бу нарасыйлар белән тагын бер тапкыр күрешербез. Кызганыч әлегә вакытка кадәр аларны гаиләгә алырга теләп кызыксынучы бер генә кеше дә юк. Ләкин өметне сүндерергә ярамый. Бу малайлар һәм кызлар бүген дә әти-әниләрне килүләрен көтә. Где были у бабушки? Это сорока, сорока. Да, вот они, полетели на головочку, сели. Вот так они полетели, далеко полетели. И улетели, нету. Әдилә киләчәктә музыкант булачак. 2 яшьлек бу кызчык турында тәрбиячләре шулай ди. Ул теләсә нинди аваздан көй чыгарырга сәләтле, үзенчә биеп тә ала. Илгиз исә ир-егетләргә хас булганча җитди, сөйкемле, акыллы кешеләрне ярата ул. Кем безнең монда матур? Юля матур кыз. Менә без аның белән физкультура ясыйбыз. Юля зәңгәр күбәләкне хәтерләтә торган кызчык. Ул хәзер башын тота, тавыш килгән якка борыла ала. Тәрбиячесенең ягымлы сүзләренә елмаеп та җибәрә. Юлига хәзер 10 ай тула, узакламый. Ул инде хәзер тыңлый башлады. Зур кешеләрнең тавышларын тыңлый башлады, ишетә башлады, уенчыкларга карый башлады. Кулларына погремушка биргән чиракта әз генә тота башлады хәзер инде ул. Церебраль паралич белән авыручы 2 яшьлек Саша да, Даун синдромы диагнозы куелган 3 яшьлек Артур да, микроцефалия белән авыручы Артем да балалар йортында тәрбияләнә. 3 яшь ярымлык Андрей өчен дә бу бина туган нигез шикелле. Тик алар ата-анасына мохтаҗ. Ятим балаларны тәрбиягә алучылар өчен дәүләт ярдәмендә каралган. Если родители решили усыновить, Ата-ана 7 яшьтән зуррак баланы яки инвалид баланы яки бер туганнарны уллыкка алырга теләй икән, бу гаиләләргә матди ярдәм күрсәтелә. Аның суммасы 2013 елда 100 мең сум иде, ул ел саен индексацияләнә. Хәзер бу ярдәм 105 мең сумны тәшкил итә. Балалар йортында сабыйлар 4 яшькә кадәр тәрбияләнә. Бүген биредә 60-ка якын бала исәпләнә. Учреждение җитәкчесе сүзләренә караганда, малай һәм кызларның 80%-ка якынын тәрбиягә алалар. Тик менә инвалид балаларны гаиләле итү бик кыен. Безнең өйдә хәзер 7 инвалид бала бар. Алар инде нык үзенчәлекле балалар. Алар бөтен сотрудникларга әни дип әйтәләр инде. Барыбер инде аларга семья кирәк. Балалар белән кызыксынучы шәһәрдәшләребез экраннарда күрсәтелгән телефон номерлары буенча опека бүлегенә шалтырата ала. Балалар бүген дә әти-әниләрен көтә. Ей очень нужны мама и папа. Она очень хочет семью, правда, Аделя? Лейсан Ханова, Дмитрий Рачев, Чолы ТВ, яңалыклар. Быел шәһәребез өзенең юбилейын каршыла. 10 августта чаллыга нигез салынуга 85 ел. Юбилей уңайыннан шәһәрдә төрле чаралар оештырылачак. Алар белән бүген журналистларны бүген мәдәният идарәсе башлыгы таныштырды. Быел бәйрәм көне дүшәмбегә туры килә. Төп чаралар 9 һәм 10 августта оештырылачак. Унысында көндезге сәгать 3-тә энергетик мәдәният сараенда концерт уза. Аңа беренче шәһәр төзүчеләре, атказанган хезмәткәрләре чакырыла. 9 августта шәһәр көне яр буе паркы мәйданында оештырыла. Большое праздничное концертное мероприятие состоится. Зур бәйрәм концерты кичке сәгать 6-та башланачак. Биредә шәһәрнең 85 еллыгына түгел, Күңел радиосының 18 еллыгы да билгеләп үтеләчәк. Радио бәйрәмгә Татарстан һәм Чаллы артистларын, иҗади коллективларын чакырды. Шәһәр көненә кадәр 2 атнадан ким вакыт калды. Әлеге истәлекле датага башланган чаралар иртәрәктә башланачак. Туган якны өйрәнү музее шәһәр буенча экскурсия әзерли. Картиналар галереясендә гадәттәгечә Чаллы сувениры күргәзмәсе ачыла. Шәһәрдәшләрнең күбесе бәйрәмне түземсезлек белән көтә. Безнең шәһәр бик матур, шундый ямьле, матур, чәчәкле урамнар, ирем, балалар белән бергә, гаилә белән бергә барабыз. Мин бу бәйрәмгә әниемнең әни белән барам, апайым белән һәм мизгел лагере белән барам. Мин шәһәр бәйрәменә дусларым белән барачакмын. Бу бәйрәмдә минем үзебезнең артистларны күрәсе килә, чөнки безнең шәһәр артистларга, җырчыларга бай. Татар җырларын ишетәсе килә безнең бәйрәмдә.
Бәйрәм чаралары инде бу атнадан ук башлана. 31 июльдә Үзәк урамда төп чаллылар очраша. Айгөл Юнусовна, Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемдә сез карый аласыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14-дә, 16 сәгатьләрдә бары тик Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклар эфирга чыга. Менә инде республика, ил, дөнья хәбәрләре белән сезне күңел радиосы таныштыра һәм көн дәвамында җитәрлек кәйф бүләк итә. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Румил Карамев сезнең белән саулашам. Иртәгә күрешербез. Исән-имин буласыз.